Алдагы тапшыруыбызда без сезгә корбан һәм аның мәгънәсе турында сөйләгән идек. Кешеләр Ходайга корбан китерә торалар, әмма үзләре гынах кылудан туктамыйлар. Күп санлы корбаннар да гынахны юкка чыгара алмыйлар. Давуд пәйгамбәр аша Ходай әйтә: "Мин сине корбаннарың өчен оялтмам. Яндырганнарың һәр вакыт минем күз алдымда. Синең йортыңнан бозауыңны да, көтүләреңнән кәҗәләреңне дә кабул итмәм." Тагын бераз вакыттан Ишагия пәйгамбәр аша Аллаһы Тәгалә булай ди: "Нигә кирәк миңа сезнең күп санлы корбаннарыгыз? Юкка гына миңа бүләк китермәгез. Корбаннарыгыз минем өчен җирәнгеш, канунсызлык һәм бәйрәм итү. Бәйрәмнәрегезне җаным сөйми. Сез кулларыгызны сузганда, мин күзләремне йомам. Дугаларыгыз белән миңа инәлгәндә, мин ишетмим, чөнки сезнең кулларыгыз кан гына. Юыныгыз, чистарыныгыз. Күз алдымнан яман эшләрегезне юк итегез. Явызлык эшләүдән туктагыз. Изгелек кылырга өйрәнегез. Дөреслекне эзләгез. Кимсетелгәнне коткарыгыз. Ятимне һәм толны яклагыз. Шул чакта килегез. Гынахларыгыз кып-кызыл булса, кар кебек агартырмын. Теләсәгез һәм тыңласагыз, җир игелеген татырсыз. Ә инде баш тартсагыз һәм тискәреләнсәгез, һәлак булырсыз." Әйе, Аллаһы Тәгалә ачык итеп әйтә: "Миңа сезнең корбаннарыгыз кирәк түгел" ди. Нәрсә телисең ул бездән? Явызлык эшләүдән туктагыз, дөреслекне эзләгез ди Аллаһы. Ничек безгә явызлык эшләүдән туктаргасың? Кемдә ул дөреслек? Аны ничек табарга? Гынахларыгыз кып-кызыл булса, кар кебек агартырмын ди Ходай. Сез үзегез гынахларыгыздан чистарынырсыз дими Аллаһы. Мин сезне кар кебек агартырмын ди. Бу эшне ул үзе генә башкара ала. Бер кеше дә үзенең йөрәген гынах пычраклыгыннан юып, сафландыра алмый. Күбрәк савап җыегыз да, шул сезнең гынахларыгызны каплар дип тә әйтми Аллаһы. Гынах өчен үлем ди Ходай. Гынахларны саваплар берничек тә каплый алмый. Алла безгә андай юл бирми. Югыйсә кеше үзенең изгелекләренә таянып, кычкырып булмаса да, күңеленнән генә: "Менә мин күп савап җыйдым шул, тырыштым, шуңа күрә оҗмакка мин лаек" дип уйлар иде. Бу күңел тәкәбберлеге. Алла өчен иң җирәнгеш гынах. Шуңа күрә изге язмада булай диелгән: "Бер кем дә үзенең яхшылыкларын санап мактанмасын өчен, Ходай безгә котылуны үзенең мәрхәмәте белән иман аша гына бирә." Алла безгә котылуны мәрхәмәте белән генә бирә дигән сүзләрне ничек аңларгасың? Гомумән, мәрхәмәт сүзен сез ничек аңлыйсыз? Мәрхәмәт ул без моңа лаек булмаган Аллаһының изгелеге, аның кызгануы. Гынах өчен җәза үлем диде Алла кешеләргә. Ул моны үтәргә тиеш. Аллаһы бераздан: "Мин сезгә гынахларыгыз өчен мәңгелек үлем дигән идем, ярый инде, мин бу сүзләремне кире алам" дими. Аллаһының бер генә сүзе дә үтәлмичә калмый. Ул гадел хөкем итүче. Бер кем дә җанын бәя биреп котылдыра алмас һәм ул мәңгегә булмас та ди Алла сүзе. Әмма Ходай шулай ук мәрхәмәтле дә ди изге язма. Ул кешеләрне мәңгелек үлемнән коткарырга тели. Үзенең гадел хөкемендә, мәрхәмәтендә Аллаһы ничек тормышка ашыра аласың? Булар бит капма каршы нәрсәләр. Бер юлы икесенең дә ничек үтәлүе мөмкин? Гынахка кергән беренче кешеләргә үк мәрхәмәтле Аллаһы Тәгалә аларны гынахларыннан коткаручы җибәрергә вәгъдә итә дип сөйләгән идек инде чыгышларыбызда. Ягъни гынах өчен үлем җәзасын үзенә алачак, юлып алучы вәгъдә итә Аллаһы. Сезнең өчен башка берәү үләчәк дигән мәгънәне аңлатыр өчен Ходай кешеләргә корбан чалу юласын үтәргә куша да инде. Шулай ук бу юланы үтәү аша кешеләр үзләренең мәңгелек үлемгә генә лаек икәнлекләрен исләрендә тотуларын тели Аллаһы. Кем соң ул кешеләрнең гынахларын үзе өстенә алачак, Аллаһы вәгъдә иткән коткаручы? Кем ул үзенең гомерен кызганмыйча безнең өчен хак түләүче? Барлык изге язмалар
Аллаһы Тәгаләнең кешеләргә булган мәхәббәте һәм аларны гөнаһтан һәм иблис куллыгыннан ничек коткаруы турында сөйли. Бу коткаруны тормышка ашырыр өчен Аллаһыга курбан ителәсе кимчелексез бәрән, гөнаһсыз зат кирәк була. Гөнаһсыз зат кына башка берәүнең гаебен үзе өстенә ала, чөнки һәр гөнаһлы кеше үзе өчен җәза алырга тиеш. Кайчак тормышта шундый хәлләр очрый. Кемдер җинаять эшләп төрмәгә утыра. Аны җинаяты өчен үлем җәзасына хөкем итәләр. Бу җәзаны тормышка ашырырга санаулы гына көннәр кала. Шул вакыт үлемгә хөкем ителгән бу җинаятчы янына аның дусы үтеп керә. Мин сине азат итәргә килдем. Бар чык, ишекләр ачык. Син миңа үзеңнең киемнәреңне бир. Ә үзең минең киемнәремне ки дә, хәзер үк моннан чыгып кит. Югыйсә соң булачак ди. Үлемгә дучар ителгән кеше аптырап: "Ник син моны эшлисең? Мин үләргә тиеш бит. Нигә син минем урыныма үләргә телисең?" дип сорый. "Чөнки мин сине яратам һәм синең яшәвеңне телим", дип җавап бирә аңа дусы. Аллаһы Тәгалә дә безне бик яратканга һәм безнең үлүебезне теләмәгәнгә, җинаятләребезне үзе үстенә алып, безне иблис һәм гөнаһ куллыгыннан азат итүче һәм безгә тормыш бүләк итүче коткаручы җибәрә. Без лаек булган җәзаны ул үзе өстенә ала һәм безнең өчен үлеп, җинаятләребез өчен хак түли. Бу вакыйга булганга кадәр 700 ел элек Аллаһы Тәгалә безгә пәйгамбәрләре аша коткаручының Дауд нәселеннән Бетлеһем шәһәрендә гыйффәтле кыздан тугачагы, аңарда Аллаһының рухы булачагы һәм аның гөнаһсыз икәне турында сөйли. Ишәгыя пәйгамбәр аша Ходай булай ди: "Ул гөнаһ эшләмәде һәм аның телендә ялган булмады. Без барыбыз да сарыклар кебек адашып йөрдек һәм һәрберебез юлдан язды. Һәм Ходай безнең барыбызның да гөнаһларын аңа йөкләде. Кешеләр алдында ул нәфрәт ителде һәм кимсетелде. Без аңардан йөзебезне бордык, аны бернигә санамадык. Аны җәфаладылар, әмма ул үзе теләп газап чикте һәм чалынырга алып барылучы сарык кебек авызын ачмады. Һәм бәрән үзен кыркучылар каршында өнсез булган кебек, ул да шулай булды. Безнең гөнаһларыбыз өчен ул җәфаланды һәм безнең канунсызлыкларыбыз өчен ул газап чикте. Безнең җәза аңа булды һәм аның яралары аркасында без савыктык. Халкым җинаятләре өчен ул җәза алып үлде." Дауд пәйгамбәр шулай ук 30 көмеш тәңкәгә аны дусының сатачагын, гаепсез килеш гаепләр өчен аңа каршы ялган шаһитләр чыгачагын, аны карап торып мыскыл итәчәкләрен, киемнәре өчен җәрәбә салачакларын, кулларын һәм аякларын чәнчәчәкләрен, рухы чыккач тәненең черемәячәген, ягъни аның үледән дә тереләчәген яза. Аллаһының 1000 ел алдан әйткән сүзләре дә нәкъ ул әйткәнчә, барысы да төп-төгәл тормышка ашалар. Чөнки Аллаһы һәр вакыт үзенең вәгъдәсенә тугрылыклы һәм аның бер генә сүзе дә үтәлмичә калмый. Гөнаһсыз зат килгәч, Яхья пәйгамбәр шаһитлек итеп әйтә: "Менә дөньяның гөнаһын үз өстенә алучы Алла бәрәне." Кешеләр барсы да, хәтта пәйгамбәрләр дә гөнаһлы булганга, гөнаһсыз затны Ходай үзе күктән җибәрә. Барлык изге язмалар да бары тик бер генә гөнаһсыз зат булуы турында сөйлиләр. Гайса коткаручы, ирек бирүче дигән мәгънәне, ә Мәсих Алла тарафыннан дөньяны коткару өчен сайланган зат дигәнне аңлата. Коръән дә Гайсаны гөнаһтан пак дип раслый. Ул заманда Исраил илен риндулар басып алган була. Юлбасарлар, фитнә күтәрүчеләр һәм башка әшәке җинаятчыларны риндулар котышкыч үлемгә хөкем итә торган булганнар. Х, П, Т хәрефләре яки тәре рәвешендә ясалган үлем коралы хашка, кулларыннан һәм аякларыннан казаклап, аларны газаплы үлемгә дучар иткәннәр. Кан агу һәм сулыш кысылудан, эсседән һәм йөдәткеч бөҗәкләр тешләүдән, ачлыктан, сусаудан, сәгатьләр хәтта кайча тәүлекләр буе җәфаланып үлә торган булган кеше. Пәйгамбәрләр алдан әйтеп биргәнчә, Гайсаны да бер гөнаһсыз көе юлбасарлар белән бергә хашка казаклыйлар.
Ибраһим үзенең сөекле улын корбан итәргә барган чакта, ничек аның иңбашына утын салган булса, Гайсәгә дә аннан көнләшеп, үзен Алла улы дип атаган өчен, аны халыктан үтертергә сүз куешкан дин әһелләре, бу гөнаһсыз Алла бәрәненең иңбашына үзе газапланып үләчәк хашны салалар. Исраиллеләрнең корбан чала торган көнендә, Алла йорты каршында сансыз сарык һәм кәҗә каннары елга булып акканда, хаш буйлап Ходай үзе дөньяны коткару өчен җибәргән Алла бәрәненең саф һәм изге каны ага. Изге язмаларда шундый юллар укыйбыз. Мәсих бөтен дөнья гөнаһларын кичерелүгә китерүче корбан булды. Чөнки Алла дөньяны шул кадәр яратты ки, үзенең бердән-бер улын бирде. Аңа иман иткән һәр кем һәлак булмасын, бәлки мәңгелек тормыш алсын өчен, күк астында кешеләргә бирелгән безне коткара алачак башка һичбер исем юк. Ходай Тәгалә Исраиллеләрне Мисыр коллыгыннан азат иткәндә, ишек яңакларына буяган корбан каны аларны Аллаһының ачуыннан саклап калган кебек, Алла бәрәненең изге каны да тәүбә итүче гөнаһлыларны тамук утыннан коткара. Муса чүлдә бакыр йыланны күтәргәч, аңа күз салучылар агулы йыланнар чагуыннан үлми калган кебек, Аллаһы Тәгалә биргән шушы изге корбанны кабул итүчеләр дә мәңгелек тормыш алалар, диелә язмаларда. Шушы саф кимчелексез корбан белән Аллаһы Тәгалә үзенең Ибраһим аша вәгъдә иткән мәрхәмәтен бар халыкларга да күрсәтте. Менә шушы Аллага яраулы, безне коткара ала торган һәм иң соңгы корбан. Шушы изге кан гына безнең һәрберебезнең гөнаһларын юа ала, ди Аллаһы Тәгалә үзенең сүзендә. Безнең һәрберебезнең Ходай каршына барасы бар. Мәңгелек язмышыбызны без менә хәзер бу җирдә хәл итәбез. Коткаручының изге каны синең дә гөнаһларыңны юа ала. Ул синең өчен дә корбан булган. Аллаһы үзе җибәргән корбанны кабул итеп, Худайдан гөнаһларыңны кичерүен сорап тәүбә ит, һәм син җаныңа тынычлык табарсың. Йөрәгең әйтеп аңлата алмаслык илаһи шатлык һәм ләззәт белән тулыр. Чөнки синең аша изге рухы белән Ходай үзе яшәр. Безнең һәммәбезгә ихтияр ирке бирелгән. Һәрберебез мәңгелек язмышын үзе хәл итә, изге язмалар кисәтә. Улына иман итүченең мәңгелек тормышы булыр, улына иман итмәүче тормыш күрмәс. Бәлки аның өстендә Алланың ачуы торыр. Бу вакыйгага кадәр 1000 ел алдан Давыд пәйгамбәр булай дип язган. Һич кашан Худайның ачуы килмәсен, һәм сез юлыгызда һәлак булмас өчен аның улын ихтирам итегез, чөнки аның ярсуы тиз кабыныр. Аңа ышанучылар барсы да бәхетле.